MTV. Selam dostlar, sağındık sizni. İndi yeniden top klip topşuruq hem biz Şerifjanovlar. Konsertlar sezonu yağlığına qaramasdan, jırçılarımız işsiz oturğa bir de ko'nikmagan. Albatta yo'q. Biz jırçılar için konsert sezonu yağlığı bilan klip tushirishga tutunamiz. Kelasi yangi tushirlasi kliplarning syujeti nindi bo'lar? Hem tushiruv prosesi qachonga planlashtirilgan? Mana hozir sizning bilan birga barasini da ochiqlaymiz. Bizning bilan qolamiz. İlsur, men buni ishlarga yaratmayman, lekin biz qoidalarga bo'ysunishga majbur. Elvira Fazliyevani bugun biz top klip topshiruvidan uzatamiz. Tag'in motor, loyiqli kliplar bilan birida kutib qolamiz seni. Әлігіне кібік, сені тәуге көріп, сәрішті деп ойлап қойғаным. Көпмі ғұмыр өткен, хаман яқын етем, сағынудан бірде тоймадым. Ғұмырге дөрінде, сені гіне сені, бір көруде қалдым яратып. Ұнаттырлық түгіл, әлі хаман көңіл, янарыңда йөри адышым. Topshiruvimizning eng shodliqli mezgillarining birisi. Alla premyera. Albatta, qarshi olamiz, qaraymiz. Хапла бигінен мұғжиза ясап, жерді қабынған әр яңа ұшақ. Көкті қабынған яқ-яқты елдіз, туған дүнияға бақытлы бір кез. Менің күнімді аямай ажихан, мен яратырға дүнияға туғам. Әрбір солышым бақытлы менің, жеріне емлерге дүнияға келдім. Менің күнімді аямай ажихан, мен яратырға дүнияға туғам. Әрбір солышым бақытлы менің, жеріне емлерге дүнияға келдім. Хисләрем шепшен, елім күләмен, яшьлегім татлы, тәмен беләмен. Туган көнемдә бәйрәм сәламе, бәхетле елсын язмыш каләме. Минем көнемдә аямай ажихан, мин яратырга дөньяга тугам. Һәрбер сулышым бәхетле минем, җирне ямьләргә дөньяга килдем. Минем көнемдә аямай ажихан, мин яратырга дөньяга тугам. Һәрбер сулышым бәхетле минем, җирне ямьләргә дөньяга килдем. Туган көнемдә бәйрәм сәламе, бәхетле елсын язмыш каләме. Минем көнемдә аямай ажихан, мин яратырга дөньяга тугам. Һәрбер сулышым бәхетле минем, җирне ямьләргә дөньяга килдем. Минем көнемдә аямай ажихан, мин яратырга дөньяга тугам. Һәрбер сулышым бәхетле минем, җирне ямьләргә дөньяга килдем. Минем көнемдә аямай ажихан, мин яратырга дөньяга тугам. Һәрбер сулышым бәхетле минем, җирне ямьләргә
GMTV телеканалының яңалыкларын беренчеләр рәтендә булып беләсең килсә, безгә кушылырга кирәк. Instagram, ВКонтакте, YouTube, рәсми сайт. Биредә җырчылар турында соңгы яңалыкларны укый аласың. Уен конкурсларда катнашып, бүләкләр ота аласың. Әлегә талантлы моңлы җырлы дуэтыбыз, мәхәббәт сандугачларыбыз, мәхәббәттән аермасын я Алла җыры белән топ-клип хит парадын дәвам итәләр. Сүзләр әйттең дип, Назлыгын әйтергә дә була бит. туры сүзне җаным дөрес аңла син. Андый сүздән миңа никтер кыен бит. Йөрәгеңнең назлылыгы кайда соң? Үпкәлим шул аңла инде җанымны. Бик яратып сиңа гашык булсам да, сабырлыгым минем бүген калмады. Йөрәгеңнең сабырлыгын тик җуйма. Кадерледән кадерле бит син миңа. Киләчәккә ак бәхетләр тик юра. Бәхет юлы урап үтсен кайгыны, мәңгелеккә аермасын, я Алла. Мәхәббәттән аермасын, я Алла. Белмим нигә сиңа бик тиз үпкәлим. Синең күңел бигрәк иркә бала күк. Иркә бала яхшы сүзне аңлый бит. Туры сүзне якын итеп әйтүе, үпкәләү йөрәгемә кагыла. Андый чакта кыен минем җаныма. Бик яратып сиңа гашык булганга, гелеп-гелеп сабырлыкны сынама. Йөрәгеңнең сабырлыгын тик җыйма. Кадерледән кадерле бит син миңа. Киләчәккә ак бәхетләр тик юра. Бәхет юлы урап үтсен кайгыны, мәңгелеккә аермасын, я Алла. Мәхәббәттән аермасын, я Алла. Йөрәгеңнең сабырлыгын тик җыйма. Кадерледән кадерле бит син миңа. Киләчәккә ак бәхетләр тик юра. Бәхет юлы урап үтсен кайгыны, йөрәгеңнең сабырлыгын тик җыйма. Кадерледән кадерле бит син миңа. Киләчәккә ак бәхетләр тик юра. Бәхет юлы урап үтсен кайгыны, мәңгелеккә аермасын, я Алла. Мәхәббәттән аермасын, я Алла. Беренче урынлыкта яшь талантыбыз, моңлы сандугачыбыз Гөлназ Асаева.
Яңа клиплар турында әлегә уйлаган юк дип бүлеште безнең белән. Төшергәндә әлбәттә Team TV Production белән бергәләп төшеребез дип уйлап торам ди. Шулай. Сюжетын да уйлап чыгаралар, сценарийын да язып бирәләр. Дөрестән дә бик уңайлы һәм сыйфатлы. Минем күңел синдә, синең күңел миндә. Уйланып таң ату, яшерен ярату. Бер кем дә белмәсен, бер кем дә күрмәсен. Тимәсен тик күзләр, кермәсен ят сүзләр. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Син мине күзлисең, мин дә сине күзлим. Син мине эзлисең, мин дә сине эзлим. Нигә шулай нишләп, синсез булмый яшәп? Син ул миңа кирәк, бу тынмас йөрәк. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Язмыш. Бу язмыш. Кирегенә какма, онытма, онытма. Югалтма, югалтма, саф сөюне сакла. Кирегенә какма, якты хисне сакла. Бер кайчан онытма, өметемне акла. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Оныта да алмыйм, югалта да алмыйм. Төшләргә керәсең, өметкә төрәсең. Син башканың яра, мин башканың пара. Шундый кызык тормыш, шундый кызык язмыш. Зарина Сылкаева озакламый тагын бер яңа клибын төшерә башлый. Җырның исеме Кайнар ирен. Сюжеты да аңлавыбызча мәхәббәт турында булачактыр. Яшь кызларның уйларында мәхәббәт булмый ни булсын ди.
Kuşlar davasında Zatlı bir man kanat kağışında Hələ sindən birer haber mikən Күңелемнең сихри калын шиткән Hissədən min җилләр davasında Hissədən min tağlar bakışında Күреп калдым uşan күзләреңне Hissət әле синдә сүзләремне Hissədən min güllər pışıldadı Jillər qoydu qara bulutlarını Quyosh chiqdi sening yuzing kibir Shul jilidan kinat bitdi maraq Hissədən min jillər davasında Hissədən min tağlar bakışında Qaldım uşan gözlərinə Hissət hələ sində sözlərimdə Hissədən min yağmur tavışında Aşadım min sinem arasına Yürək dipdə шығар болып yorsun Hislər tora tügelərgə taşır Hissədən min jillər davasında Hissədən min tağlar bakışında Görüb qaldım uşan gözlərinə Hissət hələ sində sözlərimdə Hissədən min jillər davasında Hissədən min tağlar bakışında Görüb qaldım uşan gözlərinə Hissət hələ sində sözlərimdə Hissədən min jillər davasında Hissədən min tağlar bakışında Görüb qaldım uşan gözlərinə Hissət hələ sində sözlərimdə Илдар Ямалиев әлегә яңа клип төшерү турында уйламый да. Dünyalar tınışlanıp, jaylanıp gitse, sürjetten uylap табу bir de ağır bulmaz diyor. Şonаны җәен, арбаны кышын әзерләргә кирәк диләр. Илдар, сиңа да алдан әзерләнә башласаң, бер дә кумаша аламас. Дөрес әйтә.
ey ayaz минем күгем, янарымда сен булганга бүген. Синең яннан һич китәсем килми, шушылык бәхет түгелме? Алганнарның яннарына килмә, килмәсин. Ярадам дип йөрмә, йөрмәсин. Сине ничек бәхетле итүне беләм бу дөньяда бары мин. Сине ничек бәхетле итүне беләм бу дөньяда бары мин. Эльза Газизова киләсе клибын әнисенең туган ягында, Свердловск өлкәсендә төшерергә ниятли. Ондагы табигать шул кадәр матур. Ул бик таулар, куе урманнар, гаҗәеп елгасы гына ни тора дип бүлеште. Димәк, яңа клипны без һичшиксез түземсезлек белән көтеп калабыз. Синең боз йөрәгенне мин кайнар иреннәр белән үбәм. Бер туктаусыз өзгәләнеп ялкын капкандай сөям. Җиңел булып күренсә дә бик авыр сине сөю иркәм. Фәрештә дисең син, булмаса да канатлар. Фәрештә дисең син, кайдасың ул канатлар? Йөрәгеңдә мин синең читлегеңдә яшим биклегенә, күргәзмәдә, биклегенә, күргәзмәдә. Синең салкын күзләрдә әле дә үземне күрәм. Җылы карашыңны мин ялварып, ялыгып көтәм. Җиңел булып күренсә дә бик авыр сине сөю иркәм. Фәрештә дисең син, булмаса да канатлар. Фәрештә дисең син, кайдасың ул канатлар? Йөрәгеңдә мин синең читлегеңдә яшим биклегенә, күргәзмәдә, биклегенә, күргәзмәдә. Фәрештә дисең син, булмаса да канатлар. Фәрештә дисең син, кайдасың ул канатлар? Фәрештә дисең син, булмаса да канатлар. Фәрештә дисең син, кайдасың ул канатлар? Йөрәгеңдә мин синең читлегеңдә яшим биклегенә, күргәзмәдә, биклегенә, күргәзмәдә.
Винарис Ил-Егетнең алдагы клипы «Кичер мине әнкәй» җырына төшереләчәк. Сюжетына килгәндә, төп урын әни белән бала арасындагы мөнәсәбәт проблемаларына басым ясалачак. Клипны Винарис үзенең өендә җәй ахырларына төшерергә планлаштырып та куйган. Шулай да уйлап бетерәсе мәсьәләләр әле бик күп диде ул. Әлегә ул «Шиялектә» дип аталган җырын башкара. Махмутова, жай бітәбит, клипті шәресі бар. Слушай, сен вообще нормальный кіші ма? Сен вақытның көп ме екенін білесің ма? Ертеңгі сағат 4. Махмутова, жай бітәбит. Білесің, менің клип шундай болырға тиіш. Şiyelikte şiye pişen, şiyelikte tanıştık. Kızıl şiyelerine karar, senin bilen kavuştuk. Hirinler şiye gibi, balık tatlılığına. Senin aşağı uşandın bin, mehbet saflığına. Здравия желаю, ГАИ города. Почему так громко? Нарушаем 5 утра. Көңілді ме? Камеру убери. Давай громче. Hirinler şiye gibi, balık tatlılığına. Senin aşağı uşandın bin, mehbet saflığına. Клипларны олай қазір түшірмейлер. Клиплар креативный болырға тиіш, спортивный. Клиптан шок болырға тиіш. Жарар? Şiyelikte kıyaş düşen, sibi baltık nurları. Ömürde de min unutmam, bu dünyada sin varım. Hirinler şiye gibi, balıkın tatlılığına. Senin aşağı uşandın min, mehbet saflığına. Hirinler şiye gibi, balıkın tatlılığına. Senin aşağı uşandın min, mehbet saflığına. Ну, шәріш? Вообще нету. Сена гүл ярап болмaya енді. Потому что senin идеяларың шыша түгел. Нешене шақты білейді? Şiyelikte rəxədi bizgə, şiyelikte uandı. Kızıl şiyelerini salab, biz bir gəlib yuvandık. İrinlər şiye gibi, balıqam tatlığına. Senin aşağı uşandın min, məhəbbət saflığına. İrinlər şiye gibi, balıqam tatlığına. Senin aşağı uşandın min, məhəbbət saflığına. Анда КамАЗ келді, шия білән. Точно, менің клип шия турында бит. Шиелер білән. Балада яна! Кто заказывал шияное? Заходи. И вишенка на торт. Рахим и Тегис. Мы пришли. İrinlər şiyə gibi, balıqam tatlığına. Seni aşağı uşandın min, məhəbbət saflığına. İrinlər şiyə gibi, balıqam tatlığına. Seni aşağı uşandın min, məhəbbət saflığına. Seni aşağı uşandın min, məhəbbət saflığına. Чираттагы җырчыбыз шушы 1-2 атна эчендә зур уңышларга ирешеп, беренче урынлыкка урнаша. Молодец! Яңа клипта төшерергә әлбәттә планлаштыра ул, ләкин сюжетын һәм җырның исемен сер итеп калдырырга булды. Димәк,
Безгә булган клибына канәгатьләнеп, яңа клибын гына көтәсе кала. Әйдәгез, бирегә үзен чакырып, клибын бәялик. Картәтей, ашарга пешердем, котлет кыздырдым. Даруларыңны эчәргә онытма. Телевизорны күп карама. Иртәгә тагын килермен. Ишеттеңме? Ишеттеңме мине? Ярый кыз. Сау бул, картәтей. Я кызым. Ярый. Алло, Марат! Хәлләр ничек? Кара, әйбәт. Ярый, Марат, карале, бүген кич белән клубка барып килсәк, синең ничек планнар? Алайсаң, bir ярты сәгатьтән янга киләм, ярыймы? Әзер тор. Алыда безне ниләр көтә, гомерләр үтә. Моңландыра сагыш булып узган юлларым, яшьлек җырлары. Яшь чактан килгән дуслыкны сынады язмыш. Чишмә кебек гөрләп торсын килер көннәрем, келмесе ене дәреп. Алсан иде гел яшьлек итә, җырларны җырлый, дусларыбыз берлек итә, гармонын арчыңлый. Алсан иде гел яшьлек итә, җырларны җырлый, дуслар белән гел бергә, гармонын арчыңлый. Һәр бер көнем искә төшә, авылыма кайтсам, дуслар белән урыйдык басу кырларын, елга буйларын. Алсан иде гел яшьлек итә, җырларны җырлый, дусларыбыз берлек итә, гармонын арчыңлый. Алсан иде гел яшьлек итә, җырларны җырлый, дуслар белән гел бергә, гармонын арчыңлый. Сөйгән ярга терәк булсын, тугры мөхәббәт. Изгелеккә бәләкәйдән бабайлар өйрәтте, сагынып йөрәк типте. Алсан иде гел яшьлек итә, җырларны җырлый, дусларыбыз берлек итә, гармонын арчыңлый. Алсан иде гел яшьлек итә, җырларны җырлый, дуслар белән гел бергә, гармонын арчыңлый. Дуслар белән гел бергә, гармонын арчыңлый. Картәтей, хәлләрең ничек? Әйбәт кызым. Исән-саумы? Әйбәт. Ничек йокладың? Әйбәт кызым. Әйдә давлениеңне дә үлчик.
Bir monda. Salavat Minnixanov bilan Güzelimning yangi kliplarini ko'rdingizmi? Ko'rmasangiz kirib qarag'iz. Robinson Crusoe stilinde aborigenlar, şorlavuklar, kuşlar, samolyotlar. Bular barisi da Jonim Jonoshim jirina ishlanilgan. Bunday syujetni Salavat qana o'ylab chiqarishga mumkin. Anisi shulay. Eydali yangi kliplarini qoldirib turing. Bugun Bitol bizga sening haqda deb jirlaydi. Great, 18 to 18, cancel launch in 2084, 2821 is code 6, inhale. Senin haqda mening bor o'ylarim, xiyollarim senda qo'naqda. Alla g'oshiq bo'ldim endi senga, alla g'oshiq bo'ldim shinabda. Sening haqda qo'shiqlar jiyla, sehrlangan sendan yonqirda. Sen bo'lmasang gullar shashka o'tmay, sen keraksan ekan borina. Senin haqda qoshlar jirli dalda, senin haqda ko'klar ovozi. Turmushimning yami, g'ilmirimni tatli beyozi, seni haqda. Seni haqda og'açlarning shovi, seni maqtab sili oy qizi. Seni kanul xiyolimning shini, seni kanul umid yulduzi. Seni haqda hisin sili menga, oshiqligim tongning osuvi. Seni kanul jon yarama dava, seni kanul yurak yorsuvi. Qoshlar jirli dalda, senin haqda ko'klar ovozi. Seni kanul turmushimning yami, g'ilmirimni tatli beyozi.
Зиянгировлар алдан планлаштырып тормыйча, барысында Худай кулына тапшырып, топ-клип хит парадында яңа баскычларга күтәреләләр. Әфәрин, дуслар. Алга табада тамашачыларны үзегезнең матур клипларыгыз белән шатландырып торгаясын. Без клибыгызга күчеп, рәсми сайтка кирип, тавышлар бирә торабыз. Киттек әйдә. Әйдә. Язмышлар маңгайга язылган булса да, бәхетнең үреләре чакырып турса да. Белмибез, алда ни көтәсен, сындырып сынаган сынаулар үтәсен. Без Ходай кулында, бирелгән гомердә, Ходаем кулында. Я Раббым изгелек, Я Раббым яхшылык, очрасын юлымда, без Ходай кулында. Дигез, сез бүген кичкенә кызны янгыннан коткардыгыз. Сез бүгенге көннең герое? Мен өзімні енді герой деп санамас едім. Чөнки біз бір қызны құтқардық, ләкин қалған исән қалушылар турында әлегә мәгълүмат юк. Тәкъдиргә ни язган, беләдер бер Аллам. Бәхетләр өелеп, көтсеннәр гел алда. Фәрештә канатын җәйсен юлыбызга, гамәленең яхшысы килсен алдыбызга. Без Ходай кулында, бирелгән гомердә, Ходаем кулында. Я Раббым изгелек, Я Раббым яхшылык, очрасын юлымда, без Ходай кулында. Язмышлар маңгайга язылган булса да, бәхетнең үреләре чакырып турса да. Белмибез, алда ни көтәсен, сындырып сынаган сынаулар үтәсен. Без Ходай кулында, бирелгән гомердә, Ходаем кулында. Я Раббым изгелек, Я Раббым яхшылык, очрасын юлымда, без Ходай кулында. Бирелгән гомердә, Ходаем кулында. Я Раббым изгелек, Я Раббым яхшылык, очрасын юлымда, без Ходай кулында. Арсен Камакаев күптәннән инде чит илдә клип төшерергә хыялланып йөри, җаныкаем. Ләкин язмыш менә бит. Арсенны сынап, чит ил юлларын гомумән япты да куйды. Ярар инде, җаныкаем. Син кешенең яраларына тия беләсең инде үзең. Арсен, барысы да алда, борчылма. Үз вакыты белән чит илләрдә булыр, яңа клипларың да булыр. Алла бирса дип кенә әйтәсе калай. Бер
янда булганга, мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Худай биргән төрле сынауларны, иңгә-иңне куеп үттек без. Йөрәкләрдә булган мәхәббәтне, уртак булган бәхет иттек без. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Тату гаилә турасы ю дигән, хөрмәт дигән олы хисләрдән, балаларың белән шөгыр килгән, иртәләрдә һәм дә кичләрдән. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Мин бәхетле, сине очратканга, тормышымда янда булганга. Мин бәхетле, мине хөрмәт итеп, кадерлеп тә сөеп торганга. Дуслар, кемнәр әле белми, җырчыларыбыз өчен телеканалыбызның Team TV Татар сайтына кереп тавыш бирергә мөмкин. Керегез, күрегез һәм яраткан җырчыгыз өчен тавыш бирегез. Алар сезнең терәкне һәм гадел бәяне көтәләр. Мин самолетта, юлым еракка, бар мәшәкатьне калдырып артта. Билетны сузам, салонга үтәм, нинди караш ул җанымда үтә. Стюардесса, Алла, Аллам, нинди чибәр кыз, нинди матур кыз. Стюардесса, Алла, Аллам, самолет төшә вакыт рапка. Әсирле күзләр, аласыз якка, әсирле күзләр, аласыз якка. Миңа карале, мине күрәле, күкләрдә генә миңа булале. Шаярма егет, өйләнгәнсең дип, бармак яныйсың, үзең алдыйсың. Стюардесса, Алла, Аллам, нинди чибәр кыз, нинди матур кыз. Стюардесса, Алла, Аллам, самолет төшә вакыт рапка. Әсирле күзләр, аласыз якка, әсирле күзләр, аласыз якка.
Samolyot düştü, men seni butan ko'rmam demikan, bilmam demikan. O SMS keldi. Allah bor ekan, Allah bor ekan. Stewardessa Allah Allah, nindi shibar qiz, nindi maqtur qiz. Stewardessa Allah Allah, samolyot düşe vaqt tarafqa. Esirli ko'zlar qolasız yoqqa, esirli ko'zlar qolasız yoqqa, esirli ko'zlar qolasız yoqqa, esirli ko'zlar qolasız yoqqa. Alдағы bosqichda kimni bo'ylaysan? Kim bilsin endi ani. Alina ham Azat Karimovlar. Bilib tur. Demak, umid deb jig'laylar. Albatta. E'tibor bilan qaraymiz.
яңа җырына клип төшерү процессын җәйгә планлаштырып тора. Клип сценарийларын үзем язам. Шулай булгач, мин бер клип өчен кимендә бер 5 вариант уйлап чыгарам ди. Клип идеялары әле туа гына башлады, шуның өчен әлегә төгәл сюжеты юк. Аның өчен иң мөһиме клипның эчтәлеге җырның сүзләренә туры килергә тиеш ди. Ә менә Венераның ничек килештерә белгәнен без хәзер бергәләп карыйбыз. Әйдәгез. Ikisi yüvem üttü Geri kayıt dipte yolu var mıyım Bitti barısı bitti Bir nişledim halimi yok Hislerim yanı bitti Tukta Alalmadım Gitti mehabet gitti Bir nişledim halimi yok Hislerim yanı bitti Tukta Alalmadım Gitti mehabet gitti Kim gayipli bir kim tügel Şanım bulmağan bu suyu Diren bulmağan hislerine Gerek mi suyu diyor Bir nişledim halimi yok Hislerim yanı bitti Tukta Alalmadım Gitti mehabet gitti Bir nişledim halimi yok Hislerim yanı bitti Tukta Alalmadım Gitti mehabet gitti Sataşmıqda Kirek mi sırav cevap Sen bugünden irikli kış Sen hazır minnen azar Bir nişledim halimi yok Hislerim yanı bitti Tukta Alalmadım Gitti mehabet gitti Bir nişledim halimi yok Hislerim yanı bitti Tukta Alalmadım Gitti mehabet gitti Bir nişledim halimi yok Hislerim yanı bitti Tukta Alalmadım Gitti mehabet gitti Gitti mehabet gitti Узган атнада безнең премьера булып кем кирде әле? Карап торам да бу яллар сиңа бер дә килешмәгән әле җаным. Хәтерең бик начарланды дим, әллә картая башладың инде? Картаймассың монда. 3 бала тәрбияләп. Ничәү? 3. Икесен беләм, өченчесе кем? Өченчесе син инде аны җаным. Ярар. Матур dünya bir yılatır ul bir jırlatır Sirli bullak birip günne Күңелләреңне bir yuvatır Yılamam, yarsımam, birişmem min Yok
Рәнҗетмә җанымны, телесез калган сөюене, сүнегән мәхәббәтемне, кайтмас елларымны. Юк, рәнҗетмә җанымны, телесез калган сөюене, сүнегән мәхәббәтемне, кайтмас елларымны. Йөрәгем таштай булып, бирешмәс ул яраларга, басып горур менәрмен мин биек каяларга. Еламам, ярсымам, бирешмәм мин. Юк, рәнҗетмә җанымны, телесез калган сөюене, сүнегән мәхәббәтемне, кайтмас елларымны. Юк, рәнҗетмә җанымны, телесез калган сөюене, сүнегән мәхәббәтемне, кайтмас елларымны. Сабыр йөрәк, атылыр рух, сөю тулы күңелләргә. Еламам, ярсымам, бирешмәм мин. Юк, рәнҗетмә җанымны, телесез калган сөюене, сүнегән мәхәббәтемне, кайтмас елларымны. Юк, рәнҗетмә җанымны, телесез калган сөюене, сүнегән мәхәббәтемне, кайтмас елларымны. Шәхсән үзебезгә килгәндә клипның сюжетларын без Гөлназ белән бергәләп уйлап чыгарабыз. Беребез башлый, икенчебез дәвам итә. Уйлый, сугышкалап та алабыз инде шунда. Юк, лай түгел, юк, былай ул дип. Ләкин бу эш процессы үзенчә кызык, җанга рәхәтлек китерә. Димәк, без һөнәребез белән ялгышмаган. Дуслар, сезгә дә эшегез бары тик рәхәтлек кенә китерсен дигән теләктә топ клип тапшыруын йомгаклыйбыз без. Шәрифҗановлар гаиләсе. Яратып һәм яратылып яшәгез. Киләсе очрашуларга кадәр пока-пока. Goodbye.